который автоматически делает наружный массаж сердца. Устанавливается непосредственно на пострадавшего аппарат, заявляется режим компрессии и в автоматическом режиме и в автоматическом режиме проходит, проводится наружный массаж сердца. Про это и думать про это, то, что можно при оказании помощи инфицироваться. Особенно в наш век, когда идет у нас пандемия по заболеванию COVID-19. Сейчас нюансы оказания помощи, все, вся помощь должна оказывать в масках. Ну, в принципе, раньше тоже были в медицинских масках. Это в... При, вот, я довольно-таки рад, что в новых аптечках автомобильных, да, уже с какого года в комплектацию входят перчатки резиновые. Бинты, перчатки, лейкопластырь, ножницы. Больше ничего там не надо, по большому счету. И аппарат для искусственной вентиляции легких, там это, в принципе, по типу маски она идет. Вот. Гимназиядә бик матур мероприятие үтә. Безнең инде бүген сәламәтлек саклау көне международный. Алтынчы ТОЦ начальнигы Рәсмә Зәкиевна катнашында безнең Роберт Алексеевич врач килде. Бик матур лекция укыды, балалар бик җытлык тыңладылар. Беренче ярдәм күрсәтү, үзен-үзен саклау. Шулай ук башка классларда да һәрбер класс җитәкчесе үзләре үткәрделәр. Мин инде башлангыч класста да үткәреп чыктым. Менә килгән лекторларга, кунакларга барысына зур рәхмәт.